жақсылар, көптен көп, шоқтен шоқ қойнар сәлемдер білән сіздің телеэкрандарыңызда TMTV каналының ең рейтинглі жырлауы тапшыруы. Һәм инде бары тик безнең тапшырудагына ең шәп мәзәкләр, шаярулар, уен, күлке һәм дәртле жырлар, моңлы жырлар бары тик безнең тапшыруда һәм нишавашлыгына алып баручы мин Рифат Зарипов. Ай, приятны кул шапкач. Һәм инде ничек диләр? Кыш канатсыз, ә инде жырлауы тапшыруы Айонсыз булмый. Безнең диджейбыз диджей Айон. Айон. Менә алкышларыгызны жәлләмәгез, чөнки сәгать дәвамында сезне бары тик музыка буенча тикшерәчәк безнең диджей Айон. Шуңа күрә елмаюларны, алкышларны жәлләмибез. Бергә матур иттереп, бисмиллаларыбызны әйтеп тапшыруны башлап җибәрәбез. Һәм инде хөрмәтле уенчыларыбыз белән без Аллага тапшырып, бисмиллаларыбызны әйтеп танышуга күчик. Игътибар экраннарга беренче уенчыбыз Аиша Латфуллина. Аиша Лутфуллина, Арча районы Яңа Сәрдә авылында туып үскән. Пешекче булып эшли, 2 бала тәрбияли. Җырларга, биергә илһам килгәндә шигырьләр язарга ярата. Күптән түгел зур югалтулар кичерә. Башта әти-әнисе, аннары тормыш иптәше вафат булалар. Дивизы ничек кенә авыр булса да елмаеп яшә. Аиша, мин сиңа шундый бер сорау бирим әле. Инде синең тормышыңны biz bilәбез, син күп әйберләр кичкәнсең. Күп кайгы хәсрәтләр күргәнсең. Баштан әти-әниң, аннан тормыш иптәшең вафат булган. Авыр кайгыларыгызны уртаклашабыз. Инде Аллаһ Тәгалә сезгә һәр вакытта ярдәм бирсен, көч бирсен, һәр вакытта сынмаска, сыгылмаска. Инде сау сәламәт исәнлеген калганнарыбызга яшәргә насыйп булсын, балаларыгызны тигезлектә, матурлыкта, татулыкта үстерергә насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Иңгезгә теләкләр сезгә. Һәм инде без, хөрмәтле уенчыларыбыз, күчәбез танышу буенча безнең икенче уенчыбыз Илнар Хисамовка. Илнар Хисамов, Казан егете. Бала чактан ук җырчы булу хыялы белән яшәгән. 13 яшьтән татарча көрәш белән шөгыльләнә. Әлеге вакытта МЧСта хезмәт итә. Илнар әтисеннән үрнәк ала, Худайдан курка, максатчан, ләкин күп йокларга ярата. Илнар, син булай карап торган бик җитди егеткә ошагансың. Рәхәтләнеп, шаярып, көлеп, уйнап утырыйк, бергә матур иттереп. Мин сиңа шушындый бер сорау бирим әле. Бик йокларга яратам дигәнсең һәм МЧСта эшлим дигәнсең. Бу синең МЧСта эшли башлагач йокларга өйрәндеңме или йоклаганга син МЧСта кирдеңме? Бик яхшы сорау булды. Кичкенә чактан бик каты йокларга яратам. Дөресен әйткәндә. Тренировкалар белән ниләр ордыра бик каты, шуңа күрә Шулай туры килде инде. Эшең ошым үзеңә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Амин, шулай булсын. Эшеңне яратып, җырлап, рәхәтләнеп, матур иттереп эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Һәм инде чиратта танышу буенча күчәбез без икенче якка. Монда инде шулай ук елмаеп, рәхәтләнеп көтеп утыралар безнең Ринат брат белән дә танышып узыйк әле. Игътибар экраннарга. Ринат Бадретдинов, Әгерҗе районы Исәнбай авылында туып үскән. Алабуга мәдәният училищесын тәмамлап, әлеге вакытта Минзәлә мәдәният йортында директор булып эшли. Өйләнгән, 2 малай тәрбияли. Тормыш иптәше 3нче бала итеп кыз алып кайтуы турында хыяллана. Хобби балыкка йөрү. Девизы бер генә яшибез. Ринат, син мәдәният өлкәсендә эшлим дигәнсең, директор дигәнсең. Менә мин сиңа шушындый сорау бирәсе килә. Гаиләле дигәнсең, инде хатын бар. Әлбәттә мәдәният эшләгән кеше ул инде 23 февральме, 8 мартмы, яңа ел, Сабантуй берсе дә юк бит инде ул бәйрәмнәр, әйме? Кеше ял итә, без эшлибез. Тормыш иптәше монарга ничек карый? Тормыш иптәше бик яхшы карый, чөнки ул үзе дә актриса. Өйгә кайтып кергән юк анында. Бергә китәсез, бергә кайтасыз, бергә йөрисез. Ул кайта, мин чыгып китәм, мин кайтам, ул чыгып китә. Җайлы икән, бер-берегезне күрмисез. Уңышлар Ринат сиңа. Рәхмәт. Исән сау булырга булсын. Һәм инде без килеп җиттек танышырга ялтырап утырган безнең гүзәл сылуыбыз Алсу Самигуллина. Игътибар экраннарга.
Алсу Самигуллина, яршаллы кызы, кияүдә, тормыш иптәше белән Арча районы Яңа Көнәр авылында 4 яшьлек улларын тәрбиялиләр. Авыл мәктәбендә музыка фәнен укыта. Балалар иҗат йортында вокал ансамблен җитәкли. Кайнанасыннан үрнәк ала. Девизы «Койган максатларына иреш». Алсу, қаралы, мен сеңа шошынан соң, менә синең белән танышканнан соң сорау бирәсе килә. Кайнанамнан үрнәк алам дигәнсең. Бу бик сирәк очрый торган сүзләрнең берсе. Әйдә, шушы форсаттан файдаланып, кайнанаң турында сөйләле, ниндирәк кешесең ул? Минем кайнанам шикелле бүтән дөньяда кеше юктыр дип саныйм. Беренчедән, ул бик оста хуҗабик икән. Мин аңардан өйрәнәм аш-су осталыкларына. Икенчедән, ул минем улымны 8 айдан ук карап үстерәс, чөнки 8 айдан ук эшкә чыгара туры килде миңа мәктәп системасында булгач. Һәм инде бер дигән малай үстереп биргән миңа. Өченчедән, ирем Аллага шөкер менә дигән кеше. Һәм инде гомумән Аллаһ Тәгалә мин бик тә рәхмәтлемен менә именно шул гаиләгә килен булып төшкәнемә. Эй, ул синең бу сүзләреңне ишеткәч хәзер инде шатлыгының бәлки Сәлам җибәрим әле. Сәламнар да җибәр. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәр вакытта кайнаналардан, кайнаталардан үрнәк алып яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Һәм инде без барыбыз белән дә таныштык, аңлаштык кемнең кайдан икәнен, ничек икәнен Аллага тапшырып уеныбызны башлыйбыз. Хөрмәтле уенчыларыбыз, сез инде җырлау тапшыруын карап барасыздыр, күрәсездер. Инде яңа сезонда әз генә яңа уеннар. Хәзер беренче турны башлар алдыннан мин сезгә аңлатып китәм. Менә шушы экраннарда җырчылар, артистлар килеп чыгачак, пайда булачаклар. Аларның фотосурәтләре. Мин аларны күрмим, чөнки мин экранга артым белән торам. Сез аларны таныйсыз икән, урыннан кычкырмыйбыз, кул күтәрәбез дә, аның нинди җыр башкарганын, яки кайсы яктан, кем ул, ничек ул, нинди икәнен аңлатасыз. Ләкин исемен, фамилиясын әйтергә кирәк түгел. Кайсыгыз дөрес аңлата белә, мин дөрес җавапны әйтәм икән, димәк сез 10 бал оттыгыз дигән сүз. Аңлашылды? Аңлашылса уенны башлыйбыз. Экран безгә бир әле беренче җырчыбызны. Кул күтәрәбез. Иң беренче кул Илнар синнән булды. Нәрсә җырлый? Эшли ул җырла. Җырларгаймы? Худ бие-биесәк. Хәзер җырларсымын. Ellermişke koydam ellermişke koydam. Син орша ягына түгелмесең. Элдермешкә кайтасы килә. Элдермеш булгач инде бу барыбыз да аңлагандыр, телевизор караучыларда ялгышмасам. Хәни апа, Фәрхи шулмы? Молодец, 10 бал сиңа, 10 бал бирим әле. 10 бал Айша синеке. Менә шулай Илнар. Имшиисларны эшликән дип уйлап утырырга түгел, Хәни апаның берәр җырын җырларга кирәк. Шулай булгач дәвам итәбез. Экран безгә чираттагы икенче җырчыбызны күрсәтәле. Иң беренче кул Ринат синнән. Нинди кем нәрсә җырлый? Үзе татар, үзе русча җырлый. Үзе татар русча җырлый? Әйе. Нинди җыры бар? Кылтаеп татарча җырлап йөргән була монда Татарстанга кайтып. Татарстанныкы ул? Әткәй. Нина дигән җыры бар. Әткәй. Әтисе нефтәлик. Магнат, нефтяной магнат. Аңлашылды дөрес. Алсу. Молодец, 10 бал Ринат сиңа. От души руслар эшлим. Менә булай булгач алга китәбез. Һәм өченче җырчыбызны экран күрсәтәле безгә. Илнар, Бул үземә генә. җыр шундый. Зинира. Ире. Шуны ире. Ризат Рамазанов. Әлбәттә. Дөресме? Молодец, 10 бал сиңа. Дөрес әйттең. Ризат һәм Зинира Рамазановлар әле соңгырада бик популярлашып киткән җырчыларыбызның берсе. Бик зур рәхмәт. Инде беренче турыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Кайсыларыгыз дөрес җавап бирде, кайсыларыгыз бөтенләй җавапсыз калды. Инде шуларны билгеләр вакыт. Безнең беренче турда 10 бал Аиша, 10 бал Илнар, 10 бал Ринат һәм Алсуны шабал дип уйлыйсың? Кайнана белән таныштырган өчен? 0 бал. Бик зур рәхмәт, дөрес әйтәсең. Күчәбез икенче турга.
Икенче тур башланыр алдынан мин кулыма шушындый матур гына папканы алырга туры киләчәк. Чөнки бу уен минем өчен дә, сезнең өчен дә бик катлаулы. Монда инде башны эшләтергә, бөтен хисләрне бары тик экранга юнәлтергә кирәк булачак. Экранны хәзер мин дә күрәм. Экранда инде төрле ребуслар, төрле башваткычлар чыгачак. Сезгә озын озакка сузмыйчы, тиз генә, бары тик уйлар өчен 30 секунд кына вакыт бирелә. Шулай ук урыннан кычкырмыйбыз, кулны күтәрәбез дә җавапны алабыз һәм унар бал отабыз. Сез әзер? Әзер булсагыз, башлыйбыз. Беренче бирем, ребус. Карыйбыз экраннарга. Кул, Алсу. Җавап? Балык түгелме? Түгелме, может, наверное дигән сүзләр юк. Конкрет җавап. Балык. Дөрес, балык 10 бал сиңа. Афәрин, менә бит. Тигезләштек уенчыларыбыз белән. Һәм икенче сорау. Сез экранда барлыкка киләчәк сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә тиешсез. Уйлар өчен шуннан да ни бары 30 секунд экран. Илнар, У цирк. точнымы? Әмма 100%. Ай, молодец, Тайын. Дөрес, цирк 10 бал синеке. Синең имши сташтан ушка китмәйме? Сразу беләсең син җавапларны. Цирк кына ди малай. Хәзер экраннарыгызда танылган башкаручының танылган җырыннан, клибыннан кадр барлыкка киләчәк. Сезгә башкаручының исемен һәм әлбәттә җырның исемен әйтергә кирәк булачак. Карыйбыз. Ага, Илнар, давай әле. Ага, кулны бик... Бу җырчының исеме Илдар Әхмәтов. Ага. Җырның исемен хәтерләмим, но җырлап бирә алам. Җырлап бир әле. Сүзләрен белмим. Сүзләрен белмичә Әйе. көйен генә җырлап күрсәт. Көен. Хәзер. На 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 на. Кыйгак дөрес түгел ди җыр. Менә Алсудан сорыйбыз. Барган сайын озыная бара, күпме юллар инде урадым, барып җитеп кенә булмады. Ни матур җырлыйсыз да? Шулайрак. Шулайрак. Ә җырның исеме? Аралар. Юк, дөрес түгел. Кая барып җитеп булмады? Кая барасың килгәне? Юллар түгелме? Юллар. Менә мин сиңа булай әйтим әле. Инде һәм монда җырны шәйнәшә башладык. Теге түгелме, бу түгелме, тегеләй түгелме, аның әнисе җырламыймы, әтисе җырламыймы дип сөйләшеп утырганчы, без иң беренче Илнар натур итеп кулны күтәрдең. Җырчысын дөрес әйттең. Аның барыбер дә булса берәр җырын җырлап күрсәткән өчен мин сиңа 10 ук булмаса да 5 бал бирәм. Молодец сиңа, яме? Бик зур рәхмәт. Молодец. Так, без күчәбез 4нче сорауга. Безнең зирәк уенчыларыбыз өчен тагын бер ребус карыйбыз. Ринат, синеке беренче булды. Ага. Билбау. Шулай дип уйлыйсыңмы? Шулай дип уйлыйм. Ялгышмаганыңны беләсеңме? Белмим. Менә ялгышмаганыңны белмисең, дөрес әйттең. Билбау, Ринат. Молодец. Рәхмәт. Билбау. Һәм соңгы биремебез. 3 сурәтне нәрсә берләштерә? Игътибар экраннарга. Алсу, күрдем. Әйтәм ул. Була. Туй. Бар балдаклар, бар күгәрченнәр һәм инде язылышу, ЗАГСы, ачык һавада. Аңладым. Ник син һаман тезеп китәсең? Дөрес, туй. 10 бал сиңа. Алкышларыгызны жәлләмәгез.